çağırdık bütün Moskva vuzlardan. Sevimsiz dostlar, benim ismim Kamil, Kazan'dan kelem, Kanafes'e yaşamda. Hayırlı kеш, benim ismim Ризван, МГУ-дан, Высшая школа перевода. Всем салям, меня зовут Донат, учусь в ВГУ нефти и газотехникус. Hayırlı iş, samsız benim ismim Bugün. Min Erman. Nişik ettiniz? Halim. Halim, işittiniz mi şimdi sizi? Tataristan'dan. Rahmet. Hayırlı kеш dostlar, benim ismim Bulat, benim Maydan. Жигус. Benim ismim Салават, мен РГУ нефтегаздан, 4-ші курста оқимын. Benim ismim Bulat, РГУ нефти и газдан, ikinci kursta okuyayım. Benim ismim Lina. Университет РГУ нефти и газа, birinci kurs. Hayırlı kеш, benim ismim Рамиль, мен инженер из МГТУ имени Баумана. 1-ші курс. Татар bu bizning shunday uyushma ham bizda bunda biz jiyilamiz sizning uchun ham bizning tub zadashalar u bir-birimiz bilan uchrashuv, tanishuv ham eng muhimi u tatar tilini unutmasqa, tatar tilida so'zlashirga ham hatto tatar tilida SMS bir-birimizga yozamiz. Bu bizning zadachalar eng muhim deb aytam. Ham sizga bizning bek muhim so'rov siz da tatar tilin o'z do'stlaringizga ham institutda o'qigan kishilar bilan so'zlashingiz, unutmangiz. Ham eng muhimi u tatar tilini unutmasqa, so'zlashirga, har vaqt so'zlashirga praktika bilan, bilan то, что Moskvada bütün nasionalistlar bor. Ham ular da bit o'z tilida so'zlasha. Sizning uchun da o'z tilingizda so'zlashsangiz, bu bit sizning uchun da bit ishga aytganda qiziqroq deb aytsam da bo'laydi, потому что вот siz nimadir sirlaringiz bo'lsa, siz o'z tilingizda so'zlashsangiz, ular sizni anglamaslar deb bo'ladi endi aytib. Ham ozgina ular bilmagan ayberlarni da so'zlashib bo'lam. Ham biz bütün internet shelterlarda bor, bizga qo'shiling'iz. Ham bizni bugun sizning uchun biz bek tanilgan kishilarni chaqirdik. Bu bizning birinchi qonaqda bizning Gosduma deputati Marat Mansurovich Bariyev. Aydaga saqlashlaring. Men bu uyushma bilan uchrashsam da moңарчы, но теге бүтән җирләрдә очрашадырым. Бүтән очрашуларда, бүтән бәйгеләрдә менә монда беренче тапкыр, әмма күптән шушы кичәләр, шушы очрашулар турында беләм. Менә сездән ишетеп тә монда йөргән яшьләрдән, аннары шул Гөлнара әйткәнчә теге шелтерләрдә күп, штаб татарда үзе күп шелтерләрдә бар. Анда да карап барам. Монда җырлап утырганнарыгыз да, биегәннәрегез дә, шул аралашканыгыз да, барсы да теге күз алдында бик еш очрашасыз, бик күп эшләр эшлисез. Һәм менә шулай оешканыгыз өчен менә оештыручыларга, Рөстәм абыегызга, Гөлнарага координатор итеп зур рәхмәтләремне әйтәсе килә. Чөнки менә мин үзем Мәскәүдә 9 ел торам. Аңарчы гел Татарстанда, Казанда яшәдем. Читкә киткәч кенә туган якның, туган теленең, туган халыкның, туган халыкның мәдәниятенең бәясен менә читкә киткәч кенә тулай аңлый башлаганмындыр. Икенче төрлечә
аңлый һәм бәя бирә башлады. Шуңа күрә и монда Мәскәүгә күчкәч, берәр җирдә татар теле ишетсәң, татар кешесен күрсәң, татар исеме күрсәң, берәр исемлектә сискәнеп, сөенеп китәсең. Теге үзенең туган кеше шикелле итеп, хис итеп саныйсың аны. Чөнки ул теге юктан гына әйтелмидер. Ана теле кан белән керә һәм гомер буе синең белән була. Шуңа күрә кай вакытны булса да, кайда булса да, шул ана телен ишетсәң, син аны сразу айырасың һәм сразу ул сиңа тәэсир итә. Һәм менә сезнең шушы штаб шулай оешып, яшьләргә ярдәм итеп, сезгә бер-берегезгә танышырга, бер-берегезгә терәк булып, ярдәм итеп, дуслар итеп яшәгән өчен, шуңар булышкан өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм менә Гөлнар әйткәнчә, төп максат татар телен саклау ди. Чыннан да беренчедән безнең халык, безнең тел Россиядә иң зурларның берсе име, икенче урында тора. Әмма ләкин аңа карамастан менә проблема бар. Телне, мәдәниятне, тарихны, мәгърифәтне саклауларда проблема бар. Монда Мәскәүдә я бүтән төбәкләрдә генә түгел, Татарстанда да ул проблема бар. Һәм менә узган ел исегездәдер, шул туган телне, дәүләт телен өйрәнү турында күп дискуссиялар булды, име? Һәм Россиядә теге менә без инде Думада законнарга да төрле үзгәртмәләр керттек шул яктан. Һәм шул дискуссиялар барганда аңарсы да инде бигрәк тә менә шул узган ел күп нәрсә күренде, ачыкланды. Менә шул яшьләр татар телен белү мәсьәләсе, шул татар теленә, татар тарихына тартылу мәсьәләсе бармы, юкмы, җитәме, җитмиме? Кызганычка каршы, менә мин үземнең фикеремне әйтәм, минемчә җитеп бетми. Һәм менә монда шундый үзәк, шундый урын булганга, әлбәттә мин бик шат. Теге Гөлнара напутствиялар дигәне, минем монда напутствиялар бирәсе килми. Сез монда килүегез инде ул бик зур адым һәм бик зур күрсәткеч дип әйтергә кирәк. Монда инде битараф кеше килмәгән, име? Бөтен килгән кеше, сез мине аңлыйсызмы? Бөтенегез. Монда килгән кеше, димәк ул үз халык кешеләренә тартыла, димәк аның үзенең халкы, татар халык кешеләре белән аралашасы килә, танышасы килә, сөйләшәсе килә, ул аңар танысык. Һәм менә шул үзегез дә менә шушында булган мөмкинлекләр белән сез шул үзегезнең теләгегезне, үзегезнең шул менә максатыгызны әйткән, сез аны тормышка ашыра алсагыз, әлбәттә бу бик әйбәт хәл. Чөнки сез бик яшьләр, сезнең тормышыгыз алда, әмма сезнең белән әле дөнья бетми, сезнең балаларыгыз була, Алла бирса. Әлбәттә без дә, сез дә балаларыгызны да шул татар җанлы, татар телле иттереп хис итәбездер, хәзер теге хыялланабыздыр, менә алар да татар халкына тартылыр, алар да татар булып үсәр дип. Шуңа күрә менә шул юнәлештә әлбәттә мин сезгә изге теләкләр телисе килә. Проблемалар күп булса да,
мөмкинлекләр дә күп име. Бигрәк тә менә безнең татар халкының. Менә үзегез сөйләп киттегез. Бу атнаны гына монда Гүзәл Уразованың концерты булган. Тинчурин театрда килгән. Театрына килү түгел. Монда Рөстәмовыгыз монда очрашу оештырып алар белән аралашу мөмкинлеге оештырган. Монда бик безнең халыктан күренекле кешеләре еш була. Сезнең мөмкинлекләр зур һәм татар халкының гомумән мөмкинлекләре зур. Республикада да безнең татар телевидение каналы бар. Андый халыклар минемчә мин белгәнчә бүтән юк. Бөтен дөньяга күрсәтә торган телеканаллар. Безнең берничә театрлар, татар театрлары бар. Инде китаплар, гәҗитләр, аларның әйтәсе дә юк. Шуң безнең күп программалар татар халкын шулай ярдәм итәргә, саклап калырга дигән татар төбәкләрендә менә берсе аның конгресс, татарлар конгрессы, әле менә кичә генә очрашу булган аның җитәкчесе белән безнең республиканың вице-премьеры белән Шахразиев. Аннары безнең федеральный национальный культурный автономия татар бар, беләсездер. Аның җитәкчесе минем коллега, Госдума депутаты Илдар Гилмутдинов. Аларның да мөмкинлекләре бар. Без республикада татар яшьләре бәйрәмнәре һәм җыеннары уздырабыз җәй ахырында. Анда бөтен төбәкләрдән, чит илләрдән, сезнең шикелле менә студентлар, яшьләр килеп, инде 20 елдан артык шундай җыеннар уздырабыз. Аннары татар балалары өчен төрле җәй көне балалар үзәкләрендә, лагерьларда сменалар оештырып, шул татар телен өйрәнү буенча, татар тарихын, Татарстанны өйрәнү буенча шундый бик күп сменалар оеша, һәм инде оештырыла. Һәм инде сезгә сез белә торганы һәм донлысы сәләт хәрәкәт беләсездерме? Анда балаларына түгел, анда студентлар да, инде укып бетергәннәр дә, менә быел ул оешмага 25 ел. Менә без аны Җәүдәт академик хәзер Сулейманов Җәүдәт белән 94 елны оештырган идек. Шуннан башланып китте. Менә күз алдыгызга китерегез, ул вакытны 13-15 яшьлек балалар, хәзер инде аларга 35-40 яшеме. Инде алар үсеп җитте, инде аларның балалары бар, инде берничә аныклары бар. Һәм алар менә җыенса бер гаилә шикелле, бер семья мөңләгән сәләттән менә шул ел сайын берничә мең яңа кеше килә, һәм килүчеләр бар, китүчеләр бик әз. Алар шул сәләт оешмасында калалар. Кем менә анда 25 ел инде яши сәләт белән, кем 20 ел, кем 5 ел. Һәм алар менә шулай сезнең шикелле монда аралашып, төрле җирдә эшлиләр, төрле җирдә укыйлар. Әмма ләкин шул үзләренең бер-берсе белән аралашуны бетермиләр, бер-берсенә ярдәм итеп, шул сәләт оешмасына ярдәм итеп, бергә оешып, җәй көне зур форма оештырып, аны да ишетеп беләсездер, биләрдә изге татар шәһәрчегендә, изге татар җирендә биләр, Волжская Булгариянең беренче столицасы, беренче каласы беләсездер. Биләр була, андары болгар була, андар яңадан биләргә күчә. Шунда зур форум була, анда берничә мең студентлар, шул яшүсмер балалар җыела, һәм менә шул сәләт халкы дип әйтим хәзер, шулай дисен була, орта бара. Менә сезнең дә шундый үзегезнең бер
гаилә монда, Мәскәүдә торучы татарлар, Мәскәүдә яшәүче, укучы, эшләүчеләр. Мин менә килгәндә дә уйлап килгәнем, монда да сезне тыңлап утырганда шуны фикергә килдем. Бәлки сәләт белән сезнең штаб арасында бер элемтә корырга. Сез бер-берегезгә бик кызыклы, кирәкле булыр идегез. Менә аларны да монда чакырып, алар сәләт, талант үзегез исеменнән итеп беләсез инде. Әмма ләкин аның төп максаты менә теге ниндер иҗат я фән сәләте үстер түгел. Төп максаты менә Гөлнар әйткәнчә, татар җанын, татар телен саклап калдыру. Инде менә шуның аркылы теге балалар булдырган сәләтен күрсәткән юнәлештә аларга ярдәм итәргә, үсәргә. Шуңа күрә алар арасында бик осталар бар. Теге журналистлар да, Венера Иванова беләсездер, алып бара нәрсә тукталышы. Таяну нуктасы. Менә ул сәләттә искән кыз һәм аннары ни буенча Айдар бар, сәяхәтләр буенча алып бара тапшыру. Ул да сәләткә үскән егет. Һәм билар бик күп. Хәзер инде галимнәр, доцентлар, берничә профессор да бар. Әйткәнемчә, менә шулай үсеп бара. Һәм сезнең аралашу, алар монда кунакка килсә, сез аларга барсагыз, минемчә, ул сезне дә, аларны да бик байтыр. Sizin tормышыгызда, sizin менә шул аралашуыгызда бер-берегезгә шулай итеп булышып ярдәм итәргә. Әле сәләт шул Казаннан башка ул Татарстан регионнарында аның шундый филиаллар шикелле оешмалары бар. Һәм инде Россия регионнарында татарлар үзләре безгә чыгып, Самарда бар безнең андый филиал, андый җир, сәләт җире, Чувашиядә бар, Киров өлкәсендә бар, һәм инде чит илләрдә дә бар. Австралиядә бар, Канадада бар, Чехиядә бар, һәм тагын берничә илдә шундый сәләт оешмалары бар. Кичкенә татар халкы бөтен дөньяга сибелгән һәм шунда яшәгән татарларның барысының да менә шул татарлыгын киләчәк нәселләргә калдырасы килә, бирәсе килә. Шуңа күрә менә оештыралар алар шул сәләтнең оешмаларын үзләренең балалары турында кайгыртып, үзләренең оныклары турында кайгыртып. Чит илдә шулай яшәгәндә безнең татарлар безгә монда Россиядә, Мәскәүдә ул эшләргә кирәк тә кирәк инде. Шуңа күрә мин сезгә бу яктан да гомумән сезнең менә шушы яшь тормышыгызда сезнең хәер иң кызыклы, иң күңелле, иң булган вакытыгыз тормышыгызда. Менә без бөтенебез дә яшь булган идек кайчандыр һәм бик ул елларны искә алырга яратабыз. Әле дә менә очрашкач шул яшьлек вакытларын, төрле вакыйгаларны искә аласын. Шуңа күрә сезнең хәзер иң матур чагыгыз. Шуңа ул вакытны югалтмагыз, туздырмагыз. Менә шулай итеп, күңелле итеп, бер-берегезгә ярдәм итеп, аралашып үткәрегез. Һәм укуыгызда да әлбәттә мин сезгә уңышлар телим. Татар белгечләре, татар галимнәре, менә сез институтларны бетереп, исемнәре яңгырап торсын. Менә бөтен илдә, бөтен дөньяда, менә Йолдыз абыегызның исеме шикелле һәм башка безнең дан казанган бөек кешеләр шикелле. Рәхмәт, менә шул әйтүем шул иде.